Yaşatısı yerde Başkurtluğun, Başkurtistan gazisileri, Mektebimiz gümüş kıngıralı, unutmabın мәңге һинене. Гимназиям, белем усагым, яйып тора гелән кысагым. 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 Мин яраткан, хөрмәт иткән, кадерләгән Яныбай Хамматов исемендәге башкорт гимназия. Гимназия. Һине ысын күңелдән көмеш юбилеең менән кайнар котлайм. Гимназияла укыган елдар һәр кешенең күңелендә якты мизгел генә булып торып кала. Сөнки тап ошо елда без үзебезгә төпле белем алабыз, яңа дуслар табабыз. Үзебезне шәхес буларак формалаштырабыз. Төрле конкурс һәм олимпиадаларда катнашып, һәрберебезнең еңүенә шатланабыз һәм горурланабыз. Яныбай Хамматов исемендәге башкорт гимназияһында укып сыгылма мин бик нык шат. Укытучылар һәм гимназия. Безгә биргән белемегез, тәрбиягез өчен мин сикһез рәхмәтлемен. Алдагы көндәрегездә һезгә иҗади уңышлар һәм яңа үрнәр теләйм. Мин һезне яратам һәм хөрмәт итәм. Мин Белорет калаһындагы бердән-бер башкорт гимназияһын юбилее менән котлайм. Һәм ошо мәктәптә укып сыгуыма бик тә куанам һәм горурланам. Мәктәп миңә төпле белем бирде, шәхес итеп тәрбияләне. Укыткан укытучыларым һәр береһе күз алдымда. Безнең башкорт гимназияһы белемле, тәрбияле, илебез өчен файда килтергән һөнәр эяләре әзерләүдә күп көс сала. Әлеге көндә Башкорт дәүләт медицина университетында укып йөрүем менән бик бәхетлемен һәм укыткан укытучыларыма рәхмәтлемен. Кадерле, хөрмәтле укытучыларыбыз, һеҙгә авыр эшегеҙҙә уңыштар, һаулык, ғаилә бәхете теләйем. Төпле белем алған уҡыусыларығыҙ йөҙөгөҙгә ҡыҙылыҡ килтермәй, тырышып уҡырҙар тип ышанам. Ҡәҙерле гимназия, һине ошо матур юбилей менән ҡайнар ҡотлайым. Беҙгә төплө белем биреп, юғары уҡыу йорттарына юл асып, шәп ҡыҙҙар һәм егеттәр тәрбиәләп үҫтергән өсөн һиңә оло рәхмәтемде белдергән килә.